Асык студия. Заман заңы, вакыйгаларга аңлатмалар. Киләсәккә фараздар, җәмәгать фикере. Студия иҗтимагый сәяси һәр мәсьәлә өчен асык. Асык студия. Хаумыгыз студияла Бәйтулла Фәткулин эшләй. Урындагы башлангыстарга ярдәм программаһы башкарылган проекттар быелга пландар турында булыр бүгенге һөйләшүбез. Буга ерлек тә бар. Программага эләгү өчен конкурска документтар март башында кабул ителә башлагайны. Марттың 31-дә марттың 31-нә тикем тапшырып өлгергән. Ягъни яна 2 атна вакыт калды. Кабул итү урыны Республика Фәннәр академиясының стратегик тикшеренүләр институты. Асык студияның бүгенге экспертлары институттың граждандар башлангычларын өйрәнү үзәгенең өлкән гыйльми хезмәткәре Азамат Барлыбаев һәм гыйльми оешманың мәгълүмат техник бүлеге итәкчесе Газиз Юсупов. Хәерле кич, хөрмәтле экспертлар. Хөрмәтле тыңлаучылар, тура эфирда эшләйбез. 225-77-55 безнең телефоныбыз, Өфөнең коды 8347. Һорауларыгыз булһа, экспертларга рәхим итегез. Без, хөрмәтле экспертлар, ошо һорау менән башлаек. Был урындагы башлангычларга ярдәм программаһы 2014 елда Бөтен дөнья банкы башлангысы менән һанау рәвешендә бездә башланып китте бит. 6 ел элек. Договор төзелде Всемирный банктан беден Тәҗрибә өйрәнү күбрәк булды бит инде. Уралар ягы беренче башлап килде, яңалышмам. Пилот проект рәвешендә. Буна хәзер 6 ел дип әйтәбез бит, нәме? Ошо 6 ел эчендә нисә проект дип әйтү меңдәр турында һүз баралар инде ул. Нисә мең проект катнашты һәм еңеп ниндәйдер эште башкарып чыгара алдылар. Баштан шуны әйтеп үтәргә кирәк. 6 ел түгел 5 дип ханайык, чөнки беренче ел ул пилот проект. Пилот булганда рәвештә булды. Ие. Бер заман. Әле менә 20-нче ел, 5-нче ел, юбилей елы. Һәдә юбилейны котлайм. Шулай да хамдар турында әйтеп буламы? Тәүге елларда ул тиклем булмагандыр. Пилоттан халык өйрәнеп китә алмый бит шунда ук. Бүгенге көндә менә 19-нчы елда ханак, 19-нчы ел, 14-нче елдан 19-нчы елга хәтлем беден 400 проект ашырылды шул. Гамәлгә ашырылды. Улар конкурста еңеп сыккандары. Ул еңгән. Дөйем катнашкандар күбрәк инде. Дөйем катнашкан 3000дән ашу булды бөтен. Бана 2019 елда әйтергә була, хәзер 2019 елда күпме катнаштылар? 19 елда 960 тирәһе булды. 961 меңгә якын. 60-70 хәзер менә. Һәм 2020 елга бына әйткәнсә без 1 марттан кабул итә башланык, 31 тикән бара. Бүгенгә нисә меңдән артты. Димәк, ел һайын арта барды. Халык өйрәнә башланы был проект. Өйрәнә, аудым катнаша. Бана конкурстан үтеп тә үтәлмәй калган проекттар дип хорга мин һезгә баяннан бирле шул хорада биргем килә, үз башында ук. Мәсәлән, катнашты 2018 елда аксаһын халык йыйды икән, тиешле акса һезнең тарафтан финанс министрлыгының килде икән. Әмма нишләптер инде сәбәптер менән турып калды шул балалар майдансыгымы, юлмы, башкаһымы. Ундай осраклар була ул кайбердә теге торги дигән процедура бар, шунда кайбердә кем еңүче булмай инде кайбердә кемдер катнашучылар булмай. Шуга ул аксалар 2нче елга күсә һәм дә ул проектларда 2нче елда эшләргә була. Ягъни акса югалмай? Шулай да халыктың кайфы, күңел төшенкелегенә биреләм. Хыялландык, тырыштык, аксаһын йыйдык. Як, ундай күренешләр бар, аксалар 2нче ел бүленә. Ундай проектлар. Янмай, югалмай. Юк, югалмай. Әмма бер ел буена хакимият башлыгының башы авыртасак. Көтергә туры килер. Һәм без әйткәнсә, халык аксая дигәндә, хәзер тагыла буны күптәр беләләр инде, чөнки 5 ел, 6 ел хәзер алып алган программа. Шулай да бу проекттың иң түбән, иң югары хактары, меңдәр әйтүме, миллионнар турында. Иң түбән эште күпмегә баһаларга була һәм иң югары эш күләме дип әйтәйек. Ин проекттан хакы инде. Хәзер быелгы проектларда хәзер иң шул 150 тирәһе хакы инде, иң шундай. Иң түбән. Иң арзан проекттан. Иң күбе мин моны карагандардан 5 миллион тирәһе булды. 5 миллион бирәһегез. Юк, 5 проекттың күләме. 1 миллион бирәбез. 1 миллион. 150 меңгә нәмә эшләп була? 150 меңгә анда балалар майдансыгы гайбер бәләкәй генә балалар майдансыгы эшләгән. Бер бәүлсәк, аркан асып куярга. Бәләкәй генә алдар. Кроссфит площадка эшләп була. Кайһы бер авылдар менә былтыргы, унан алдагы елдар
20 меңгә проект булгайны тукталыш. 20 мең. 20 меңгә тукталыш эшләнәләр. Әйдәгез санап карак. 20 меңгә заявка бирде, конкурста катнашты эми. Бул 20 меңдән 2 меңен авыл ибереме, ничә меңне ибере? Яки 1 меңенме? Юк, 20 мең булмай инде, бер 150 Һәр әйткәнсә 20 меңгә тукталыш яһайлар икән. Ул бай проекттар 20 меңлек проекттар булмады. Бuna и минималь бүгенге көндә мин күргәне шул 150 булды. 5 миллион тибет. 5 миллион мен аңлап үтмәдем. 5 миллион сумлык проект. 5 миллион, 1 миллион максимум республика бирә, кайһын калган 4 миллион алар спонсордар халык ия. Аңлашыл. Республика хөкүмәтенең максималь биргән игъанәһе 1 миллион. Шуның артыгын бирә алмай. Урындагы муниципалитет акча бүлә арыкканы кайбердә. Димәк, бында әгәр дә авылда ниндидер ысынлап та бер мөһим проектты гамәлгә ашырабыз дисәләр, аксая халык шулай да 1 миллион сумга итеп тота ала инде, өстәлмә. Кайбердә хәлле спонсордар бар, аны шундай бер оешмалар бар инде, алар күп кенә акча бирә. Бездә шундай булганы бармы әле 5 миллионлык бер проекттың? Ну, кайбер менә бер Корнеевка дигән авыл мисал итеп килтерә, милләүздә алар 2-3 елда бит авылда асфальт алдылар инде. Асфальт алдылар. Ел һайын бер 4 миллионлар нәмәләр булды проектлары. Уларның багышлары шулай көсле. Багысы урындагы бер дургына бер оешма, аларга акча бүлеп торды, көсле генә оешма. Аларга авылга нык ярдәм итеп торды инде. 2020 елдагы проектларга тукталайык, менә бүгенгә Ниса райондан 1000дән ашу түбәттәге дейме? Ниса ниндәйрәк юсыктагы заявкалар килә башласа? Күбе шул нәмә мәктәпләрне ремонтлау, балалар баксаларын ремонтлау, юлларды төзекләндерү, шул иң күбе шулар. Мәктәп, балалар баксаһы, юллар. Юллар ул иң актуаль проблема. Хәзер мәктәпләрдә ниндидер башка исәпкә ремонтлый алмыйбыз, шул ППМга күнебез кала инде. Юк, улар гына түгел. Бу өстәмә. Мәктәпләрдә яңалату, яңарту, фаптарды төзекләндерү. Улар Һаулык министрлыгы, Мәгърифәт министрлыгы үз юлынан бара. Бул өстәмә. Әйе. Шул ук райондарга сыкканда аралашаһың бит инде, шул ук хакимият башлыгы менән башка кешеләр менән әйтелер. Мәсәлән, шул ук мәдәният йорты тора авылда, стеналарын, мәсәлән, һеҙҙең урындагы башлангыстарга ярдәм программаһы менән ремонтлагандар. Кыйык калган кыйыкка был акса етмәй бит, чөнки һеҙҙең әлеге баягы финанс сикле бит инде. Кыйык өсөн башка бер программага инеп өлгөрәләр. Мәсәлән, шул ук безнең партияның реаль эшләр дигән программа бар, шуның буенча төрле программалардан өйүп куялар инде. Конкрет мисалдар бар ошол клубтарга караганда бер проект, бер Күгәрсен районында проект алар бүтүнләй емирлеп торган бер клубты 3 елда алар шул ППМ аркагында тәүдә баягы стеналар, шуннан кыйык эшләнде, икенче ел, өченче ел уже эске ремонт эшләнделәр. Мин безгә телефон шылтыратуга бар дип хәбәр итә тагыш режиссер бар. Хәерле кич, һәр тура эфирда. Алло, һаумыгыз, хәерле кич. Һаумыгыз. Бу Кармаскал районы Малай авылынан шылтырата инек. Әйе, һорауыгыз? Бына шундай һорау, юл мәсьәләһе буенча һөйләшүләр алып барабыз инде. Бездә лә бына 2 ел элек юл төзекләндерелгәйне, ул юл инде мин сәбәпле балсык кына халык сыктылар һәм ул юл кире таркалды, югалды инде. Бына шул мәсьәләне буенча шылтырата инек. Демәк, һеҙҙең юлығыҙға, һеҙ ППМ-га катнаштығыҙ, юл һалырға һәм юлдың өҫтөнә аңлауымса балсыҡ дип ҡомташ та әйттегеҙ, әйме? Ҡомташ һалдылар. Әммә уның өҫтөнән башҡа төрлө ниндәй ҙә булһа, башҡа эшләр башҡарылманы. Ул юҡҡа сыҡты инде. Был программаны һеҙҙең ауылда акт менән ҡабул итеп алдылармы икән? Кешенән унда аҡсала йыйыу булды инде. Һәр кешенән ауылда. Ауылға отчет бирелдеме? Был программа үтәлде, бына ҡултамғалар ҡуйылған тип. Уның хәбәрҙәр былай булды шикелле. Рәхмәт, аңлашылды. Һорауығыҙ өсөн Азамат Әҙһәм улы нисекерәк комментарий бирә алабыҙ? Унда эштәрҙе ҡабул итеү, ул бит урындагы властьтарҙың нәмәһендә ҡарамағанда, шуға анда муниципалитет, сельсовет акт приемки передача төҙөлә бит анда. Юлды эшләп бөткәс инде контролдә тоторға кәрәк. Әгәр дә аның сифаты хәтлем теге һеҙҙе
Канәгатьләндермәй микән? Канат шуга ундай документларга кул куярга ярамый инде. Был авылдың сынап юлы бер бүген күтәрелмәй. Мәсәлән, минең бер коллегам телевидениелә ошоларга сюжет яһагайны, мин яңарак кына ошо эфиргә диләгәндә ул сюжетлар карап сыктым әйме. Сынап та авылдың уртаһына һалгандар, ком тигәстә шул бая әйткәнсә тыңлаусыз балсык дип әйтәбез, тупрак катыш. Һәм ул бына хәзер кар китһә, аяк асты ябышып яткан бер бысыракка әйләнә дип әйтә geldi. Һәм хәтта анда был безнең телевидениегә бергән интервьюһында бер авыл кешеһе әйтте, ул үзенең 50 мең акчаны шуңа алган, юл буласак дип ышанып. Юл һаман да юк, 2 ел. Шулык ППМЛ катнашкандар, хәзер ППМЛ 1 елда эшләп үтә алмагандар. Шундай сорактар. Шуны әйтергә кирәк, ППМИ ул финанслау схемаһы. Артабан акт приемки, акт сдачи приемки, ул юридик эшләмдәр бөтәһе муниципалитет менән алып барыла. Һәм муниципалитетта кем иганәһен индергән ул катнашырга тиеш. Авыл кешеләре үзләре Үз-үзенә әйтергә тиеш. Әгәр муниципалитет, әгәр сельсовет ул эште кабул иткән икән, акт сдачи приемки култамга куелган икән, унан артабан юридик эшләмдәрдә эшләү бик авыр. Бу исполнительдә көчле авыр. Контроль көсле булган да подрядчиктың хәлен бетерәләр ул кешеләр. Шулай да бына бит хәзер ул әйтүгә тыңлаусыз әйтә бит, 2 ел элек был программалар катнашкандар. 2 ел буена һаман да шул хәл. Димәк, контроль яхшы булмаган, анда контроль кирәк. Урындагы властьтан да катнашкан кешеләрдән да бар. Инициатив төркем кем булган икән анда? Бunda бит сынапта программа атамаһалар бит, урындагы башлангычларга имеш. Ул башлангычның башында йөргән дип кабатлап әйтә. Инде инициатив төркемдән контроль булырга тиеш димәк монда. Алардан да һәм дә ул инде бар урындагы теге властьтар муниципалитет нык контрольдә торырга тиеш. Бана һәр проектларны кабул итәһегез, бана хәзер конкурс кадерләһегез. Шул вакытта һәр аның үтәлешенә гарантия нәмәләр таптыраһығызмы? Бер документ әйтте булмай инде, әзер булмаган проект документ таптыру булмай. Безгә смета тапшыралар. Смета коммерческое предложение шундайдар. Шул авыл халкының йыелышының резолюцияһы бит инде. Гарантия хаттар инде спонсорлардан, халыктан гарантия хаттар бит кабул итәбез. Бына сынлап бына һәр конкурсна үттеләр, алдылар икән дә. Бу ошо эште гамәлгә ашырасак, оешманы улар тәүдә табырга тиештерме яки һуңынанмы? Ул конкурс процедуралары бар бит инде. Конкурста кем катнаша, кем иңә шул эште эшләй инде үзләре. Шул оешмалар. Оешмалар арасында конкурс бара тагыла. 44-нче закон буенча. Федеральный закон. Һәр бер проектка көтеп торалар, оешмалар бул эште башкарырга. Конкурс кайбердә булмай оешмалар төкүл авылларда эшләгән таба алмайлар кайбердә шундый оешмаларда. Ул сорактан мәкә була. Бу хәлтәләрендә бу эште. Һәм тагыла бер мәл күптәр авылда йөреп игана ябыт дип әйтик, 5% авыл кешесенең өлеше индеме? 10%-ка хәтле. 10%-ка тиклем 5-10% дип әйтик. Өстән 10-га. Өстән 10-га тиклем. Гадәттә 500 һум, 1000 һум дип ялар авыл кешесенә. Кемдер бирә, кемдер бирмәй, яки күптәр бирә, күптәр бирмәй, шундай хәлләр. Бұл біздің бір яқтан ойлағанда иреклі хамақ, икенсе яқтан шулық әлігілі баяғы шулық юлда әйткенде, шул юлдан барғала йөрөй бит инде, демәк һәр береһе түләргә тиеш. Әлбәттә, кешеләр төрле була инде, кайбер теге эффект безбилетника бар, кайбердар кешеләр бар. Ничек әйттегез? Эффект безбилетника дибез, кайбер кешеләр алар өйрәнгән улай, катнашмаска. Куян булып йөреп. Ундайдарның ханы күпме? Бер 20, кайбер максималь бер 20%, 15% мин уйлыйм. Бу безнең ирекле була инде, әйме. Һәм ул бездә Башкортстанда гына түгел, 20%, 30% безбилетниктар ул Дөнья банкы ханаган хан, хәпләгән хан. Ул дөньяви практика дип әйтик. Буның менән ничектә бер төрле көрәшү булмаймы? Олардан инде ысынлап менә шул әлегә баягы юлга кайтып калаган. Чөнки безнең халыктың иң авырткан урыны әлеге вакытта юл. Юлда халгас шул акса һәм бирмәгән кешеләр шул юлдан йөрәсәк. Саралары бардыр. Кешеләр менән ничек һөйләшәләр, ничек аңлашалар. Бун ошо һезнең тапшыруыгызда әйткән китергән микән шул мисалда. Бер авылда щебенка алгандар, иганәһен индермәгән кешеләр алдында ул юлда алмагандар. Көнбайыш райондарының береһен әйткәнегә шул турыла.
Шулай да улай тагыла килешме бит әле, юл килә ямһез ул ятала инде тагыла. Бының мен ул егеттің шул кешенең күршеһендә барган кешегә үтеп китә шул юлаша әлегә баягы килә материалдан хикертеп киттеләр кире материалдан сылып. Эштең мөһим ягы шул кешеләр менән аңлаша белү. Икенче юлы бу егет башкалар белән бергә акса бирде. Берсе булып акса алып килә. Рекламага бүленәк дәвам итәрбез. Реклама. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Бүләк, ташлама, акция тиләр. Киләң һәм башлана. Уф, арыным. Асынлап отышлы шарттарда шау-шаухыз гына автомобиль һайлап алырга ине ул. Улайһа килде ал. Дон Экспресс автосалоны вәгъдә бирмәй, үтәй. Һәр һатып алучыга аерым игътибар, ысын хаттар, шәп тәкъдимдәр. Яхшырагын тапһаң, без отышлырагын тәкъдим итәрбез. Дон Экспресс, кил, күр, сагыштыр. Дон Экспресс хактар бында һинең файдага. Лада икән, Күмертау калаһы, Промышленная урамы 16. Телефон 2200 514 15. Юматау шифаханаһы кымыз менән һаулыгын ныгытырга, төрле дәвалау процедуралары алырга, ялдарын саф һавалау үткәрергә теләүчеләрне ял итәргә сакыра. 16 марттан 30 апрельгә тиклем 12 көндән ашу ял итүчеләр өчен юллама хакы махсус тәкъдим менән тәүлегенә 2000 һумдан башлана. Өлгереп калыгыз. Матур ял, Юматаудагы ял. Толырак мәгълүмат 270-72-11, 270-72-11 телефоны буенча. Өфөнең коды 347. Әйдәгез дуслар йырдайык бергә, иң матур йырдарды һайлап кына. Рәхәтләнеп, башкортса йырдар йырлап, ял иткегез килһә, в гости бар караокеһына рәхим итегез. Тәүлек әйләнәһенә эшләй. Адресы Өфе калаһы Караун-Һарай сауда үдәге 1-нче кат. Телефон 907 444 4407. Реклама хезмәтенең телефоны 262 88 08. Асык студия. Дәвам итәбез. Урындагы башлангычларга ярдәм программаһы үтәлеше турында һөйләшәбез. Стратегик тикшерүләр институтының гражданнар башлангычларын өйрәнү үдәге белгечләре Азамат Барлыбаев һәм Газиз Юсупов. Әгәр дә һорауларыгыз булһа, рәхим итегез. 225-77-55 безнең телефоныбыз, эфирның коды 347. Хөрмәтле экспертлар, әле эфир рекламага тукталыр алдыннан без хактар турында һөйләшеп киткәйнек. Конкурс 31 мартта тамамлана дип әйттек. Безнең 1000дән ашуның мөгаенда барыһы үтмәһә 90% үтә аламы шу? 70% үтә. 70% үтә инде, әйме? Димәк, һездә конкурс 7 бара дип әйтәйек инде. Бына ошо үткән 70% безнең проекттар финанс касын ала башлаясак. Төп эшләрне елы көндә башкару кирәк бит инде. Хәзер безнең планда инде апрель агында, май башында конкурс комиссия утырышы үткәрергә инде шуан. Унда еңүчеләр билгеләнә, шул конкурста үткәс. Рейтинг буенча, балдар буенча безнең еңүчеләр билгеләнә. Шуан майда финанс министрлыгы менән соглашение төзелә муниципалитеттар менән. Һәм дә бер акса майдан адагында июньдән конкурслар үтә. Теге таргет әйбәт буны. Оешмалар менән гамәлгә эштә башкарасак. Конкурсный процедуралар. Һәм дә уннан һуң бер майдагы июньдә аксалар күсәргә тиеш. Менә шу конкурслар үткәргәндә һез әлеге баягы ошо проектларны бүләгезме, ничек әйтәм, пунктларга дип әйтәм икән, төркемдәргә микән. Мәсәлән, юлдар проекты бер төркемдә, зыяраттарды карталау проекты бер төркемдә, һау башнялары бер төркемдә, балалар мәйданчыклары бер төркемдә. Шулай дип карагыз, яки улай бүленеш юкмы? Конкурста бөтәһеләр бергә катнаша. Улар бальная система. Һәм улар үзләренең балдарын йыялар. Кем күбрәк бал йыя, шул. Ул балды ничек йыялар һуң? Күпме кеше катнашкан йыелыштамы? Юк, анда берничә критерий бар. Беренче шул собраниеларга катнашкан кешеләр, акса йыю спонсорлардан, халыктан, теге денежный вклад, шул төрле критерийлар ханап без нәмә рейтинг төзү. Хакында карайһыгыдыр әле. Ну, кайбердән хакын карамай, шул бар шул. Әйткәндәй, хак дигәндәй авылда кешенән шул игәнһен йыу был конкурста йенгәнгә тиклем, йенгәннән һуңмы? Йенгәннән һуң гына. Димәк, хәзер иң катмарлы өлеше безнең авыл хакимиятләренә башлана. Апрельдә игълан ителде бит инде хәзер еңүче проекттар. Еңәләр дә иртәгәһенә сыгып итләр, авыл буйлап егетләр без еңдек, әйдәгән акса түләгез дип. Ну, ул әлбәттә ул иң авыр эш дип уйлыйм, чөнки акса хәле авылдарда кыенрак акса бирү. Ну, бу эштән иң теге
Одак вакытта алмай ул бер кеше катнаша проект хайланган кеше бөтәһе кеше шул проектта хайлаһа кеше бар акча бирә һәм дә нәмә. Ундай проекттар бар ди, акча ия алмай төшеп калгандары. Алар бик кирәк. Шулай да һез акчаны яйгә алабыз бирәләр һәм катнашасы оешмалар билдәләнә дип әйтәгез. Әмма шундай сорактар да бар. Эшләрне һуң башлау. Һуң көтү әйтәйек. Мәсәлән, шундай бер тарих шулай ук бер авылда юлга бәйле тагыла. Һуң көт йөткәс кенә юлдагы комташ һибеп, ситтән канал ярып сыктылар. Әмма өлгөрмәй калдылар башка эшләрдә башкарырга. Хәзер бу каналларны кар капланы язга бу канал кире ишелеп төшәме, нисек үләгә билдә. Сәбәбен әйтеп сыгам, монда былтыр 2 этап конкурс булды. Беренче этапта 400 миллион һум акча бирелде. Шуан республика ул конкурс белән шул май-июньдә үтте инде. Шуан тагыла 100 миллион акча бүленгәс, менә июльдә тагыла бер нәмә этап үткәрдек тә, шул калган рейтинг буенча карап, калган катнашучыларга 100 миллионны бүленде. Шуга унда шу 100 миллион алучылар кайбер эшләрдә эштәп өлгермәделәр инде. Быел ундай хәл булмаска тиеш, чөнки менә 500 миллионды бер вакытта бүләү. Былтыр 2 бүлә бирелгән. 400 миллион, адак 100 миллион. 2 этап булдылар, шу кайбер проектлар икенче елга. Быел 500 миллион. 500 миллион. Демәк 500 миллион бугас безнең миллиондан гына 5 миллиондан гына һанаганда 500 проект килеп сыра. Юк, анда проекттар бөтәле миллион бирмәй, анда кайбер 200-300 була субсидия. Бәрәле миллионлыкта тел алырга теләмәйме? Бөтәле юк, анда төрлесе. Бәләкәй авылдар бар, анда теге калаларда бәләкәй проекттар бар, анда хәтле максат кайбер. Калалар тиге, исендап калаларда катнаша ала димәк бу проектта. Ул белән калалар аудым катнаша, менә быелдан нык аудым катнаша. Былтырдан кайбер калалар нефтекамы бай. Нисек кала кешеһеннән йөреп акча яһаң. Ялар теге многоквартирный доп дип урам комитетын төдеп алар катнашалар. Инде регистрга мәсәлән, шул ук мәктәптәр, балалар баксалары, юлдар, нәмә. Безнең гадәттә хәзер балалар майданчыклар. Подъездлар буенча айрым программа килә, йорт-алдары буенча айрым программа килә, аларга проблемалар күп инде, алардан шул 1-2 программаны ябып булмай шуга. Монда ППМ буенча вариант күбрәк шуга алар. ППМ ул өстәмә эшләр. Гадәттәге эшләр төзекләндердең, алдын рәткә килтерергә, шуның менә эшләргә була инде. Стәрлетамакта 2 ел элек бер кызык проект булдырдылар. Подъезд менән акча йыеп, китапханага музей экспонаттарын алдылар. Менә халыкка кирәккән дошынлык балаларына кирәк. Безгә шалтырату бар, хәерле кич тура эфирда. Хәерле кич экспертлар, албатышлар. Мен моны беләгез бәлеһезне тыңлап тордым да, авыл yerində акча йыю кыен. Мин аның сәбәбен, төп сәбәбен аңлатып бирәм. Хәзер авыл yerində шундый үзгәрешләр бар. Кемдер бик күп итеп мал тота, шул тиклем күп, шул тиклем бай, шул тиклем акчалы. Алар инде теге просто эндәшеп тормай, ничектер уртасына гына акча бирәләр куя. Күпләр малларын ташланы, мал тотуды ташланы. Алар инде, конечно, теге хүдендәшмәй, буш җибәр, акча юсы килгән кешене буш җибәрәләр дә куялар. Күпләр малларын ташланы. Пенсионерлар, олы яшьтәгеләр, эсеп йөргән кешеләр булырга мөҗәт. Күп маллылар бирә-бирүен эндәшмәй генә. Улар да теге кысып кына бирә инде. Вот ана шул кыенлык авыл yerində. Авыл yerində, рәхмәт, фикергә өчен авыл yerində яшәгән кешеләр шул ук акчаны йыйып бирә бит, инициатив төркем. Олар кемдән нинди хәлдә икәнен дә беләләр дә инде. Бunda әлеге бай әйткәнсә, кеше әгәр дә акчаһын бирергә теләмәй икән, бunda һәркемнең үз намысында дип кайтарып калырга кирәк. Үсләп тә булмай. Сынапта халыктың игананы яюды худуу гаеплеме дигән һорау турыга тиеш түгел, димәк, бunda эшләрдән кайсыкта худулып китүендә. Әлбәттә. Һәммән дагыла бер тема, минең бүген әйләнәле юлларга кайтам, чөнки яз бит инде, яз килгәс менә сукырдар китте бит инде. ППМ буенча гына без юлларны, авыл урамдарын 1 километр, 2 километр ниндәйдер рәткә килтерә алабыз. Менә шул әлегә әйткән Кырмыскалы районы мисалында име. Әмма авыл ситендәге зуррак юлларны без бу программага катнаша алмабыз. Финанс итмәүдән яки башка. Юк, бу чөнки һәр бер программа үз критерие була дигәндәй.
Бұл теге авыл үстіндегі программа ул баланста шул муниципалитет балансында тора. Шуга бит аларда акча бүле алабыз инде бит үдебен программа буенча. Аны авыл арагында булган юлдар алар республиканский баланста тора. Шуга буларга бит финанслау эшләрен алып барабыз. Бер Программа буенча. авыл хакимиятендә бер авылынан бу авылына 6 километр шул юлда эшләргә килә. Вопросы местного значения дигән. Уны эшләп буламы? Шул юлда эшләп буламы 6 километр 2 авыл арасындагы? Юк, булмай. Булмаймы? Шул бер авыл хакимиятенә караган 2 авыл арасында. Юк, чөнки ул юл авыл хакимияте балансында тормай ул. Авыл хакимияте авылдар арасында була, авыл хакимиятенә карамай, дейме? Ул авыл внутрипоселковый район балансындагы юл килсәм бу. Был программаның тимәк үзенең ниндәйдер критерийлары бар, был фақат авыл исендәге программа. Яки каласындагы шул китапхананы ремонтлау, экспонаттар алу эме, яки бәйкәз күп катлы фатирлар эргәһендә ихата эшләп кую. Әйткәндә ихата дигәндә бездә шундай ук башкорт ихаталары дигән программалар бар. Башка программалар да бар. Һезгә был программалар ярдәмгә киләме яки һезгә конкурентны булар? Бұл программалардан біздің ғалимдарыбыз булдырдылар. Солай кылдылар. 2 ел элек хөкүмәттең карары менән инициатив бюджетлаудың камиллашуы билдәләнде һәм ул программа эсендә ғалимдарыбыз 10 проект тәкъдим иттеләр. Беренчесе ППМИ һәм без уны алып барабыз. Иң уңышлыһы һәм без уны ошо сырда алып барабыз безнең галимдарыбыз. Икенчесе безнең авылыбыз. Ул муниципаль акса унда карала. Безнең авыл был яңа программа димәк безнең килеп сыгамы? Былтыр башланган. Өченчесе ихатабыз, авыл ихатаһы, башкорт ихатаһы. Ул министерство, не до министерства, ЖКХ. Торлак коммуналь хужалыгы уны алып бара. Кооперативтар, агрокооперативтарды булдыру, ул да инициатив бюджетлау схемаһы менән эшләнде. Авыл хужалыгы министрлыгы алып бара. Быел без 4 районда мәктәп инициатив бюджетлау проектын пилоты рәвештә башлатабыз. Ул нидән гыйбарәт? Мәктәп укучылары үзләре билдәләсәк, уларның мәктәптә нимә эшләргә кирәккәнен. Яшьтәр, үсмерләр, анда техникумнар катнашыры. Әле пилот рәвешендә бит аны 2 районда планлаштырылган. Аңлыйм, мәктәп ихаталарын тәртипкә килтерүме яки нәмә турында булдыра? Пришкольный территория дибез. Мәктәп алды. Мәктәп алды. Әле эш бара, шул постановление өстендә эш бара, без аны дәлет билдәләнмәгән түгел. Бу мәктәп әле пока вариант һәм карай инде теге мәктәп территорияһы, ире инде прилегающий территория хәзер теге ошо мәктәп булган теге авылмы, анда калайсындамы бер территориямы, шундай уйдар бар инде. Әйтәйек, мәктәп укучыларына нимә кирәк? Футбол площадкаһымы, хоккей площадкаһымы, әллә тренажерлар, әллә волейбол площадкаһы кирәк? Әлегә булар барында ППМ хәл итеп киләбез, әйме? Унда мәгърифәт министрлыгының үзе аксалары бар. Һәм ул аксаларда ничек укучылар теләй шуны ничек тотынырга, инициатив бюджетлау ул финанска кагыла. Һәдәл иткәнсә һеҙҙең унлап кына проекттар тәҡдим иттек дип әйттегеҙ. Минең әлегә тиклем беләйенем, һеҙҙең институт ғалимдары был ППМИның гына төбәк операторы ролен башҡарып. Без һаман да ППМИның төбәк операторы. Өлгөрө буламы? Һеҙ шул уҡ меңешәр эште ҡарап өлгөрөргә нисек? Ҡатмарлымы? ППМИ менән өлгөрәбеҙ әле беҙ 6 генә кеше эшләйбеҙ. Өлгөрөп була. Әгәр дә мына хәҙер мәктәптәр менән эшләй башлаһаҡ, бөтә республиканда беҙгә кеше кәрәк булыр. Штат артырга кәрәк буласаҡ инде. Штат артырга кәрәк булыр. Эш алып барыу ауырмы ошо эштәр менән? Яки рәхәт ниндәйҙер яңылыҡ кешегә ниндәйҙер яҡшылыҡ эшләйем тигән? Юҡ, был эшләүе теге күңелгә оҡшай бит инде. Һәйбәт теге изге эш дип әйтәм икән. Ну, ауыр сөнки теге объем бик ҙур. Күләме ҙур. Киләсәктә бына әле 500 миллион тураһында һүҙ бара. Арттырыу темаһы
Күзәремнән каралмаймы? Арттыру турында мин әйтә алмайм. Ундай нәмә юк, ундай. Быны усын безгә Ундай мәгълүмат юк. Был соракта безгә иддирәк ике авыл арасындагы юлларда тормышка ашыра башларга булыр нәме. Демәк без хәзер бүген безнең 19 март тагыла 31-нә тиклем безнең 2 атнага якын вакыт бар. Кемдер биреп өлгермәгән авылдар ошо вакытта үзләренең программалар биреп өлгерә алалар, катнашкандар, йыелыштар үткәргәндәр әйме. Хәзер вакыт бер 2 атнасында бирергә тиештер. Ошо анда аңламаска инде. 31 март һуңгы көн. Безгә хушлашырга вакыт, асыгы студияла бүген урындагы башлангычларга булышлык программа үтәлеше, быелгы проекттар, конкурс турында һөйләштек. Асыгы студия экспертлары Стратегик институтының гражданнар башлангычлар өйрәнү үзәгенең өлкән гыйльми хезмәткәре Азамат Барлыбаев һәм гыйльми оешманың мәгълүмат техник бүлеге итәкчесе Газиз Юсупов булды. Һезгә зур рәхмәт. Бәйтулла Фәткуллин, Асык студия, һау булыгыз. Асык студия.